Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Кибетләрдә куркыныч алкоголь продукциясе булу-булмауына масса күләм тикшерүләр оештыруга ни өчен Чаллы мэры шундый йөкләмә бирде. Чаллыда Сабантуй гүзәленең төп гүзәлен билгеләделәр. Әлеге исемгә кем лаек булды? Кибетләрдә куркыныч алкоголь продукциясе булу-булмауына масса күләм тикшерүләр оештыруга Чаллы мэры Мәгъдиев Роспотребнадзор хезмәткәрләренә шундый йөкләмә бирде. Шәһәр башлыгы хәбәр иткәнчә, масса күләм агулану белән бәйле хәл ачы сабак булып тора. Тикшерү версиясе буенча Мистер Сидерны Самар өлкәсендә ясаганнар, продукция Россиянең күп кенә төбәкләрендә сатыла. 30дан артык кеше һәлак булган. Этой продукции в городе нет? Проверяем? Да, проводим мониторинг, Наиль Гамбарович. Построже. Шәһәр башлыгы Наиль Мәгъдиев Роспотребнадзор вәкилләренә шундый күрсәтмә бирде. Бу продукция исә Мистер Сидер, аның аркасында масса күләм агулану булды. Чаллы мэры фикеренчә, контроль булмау фаҗигале нәтиҗәләргә китерә. Шуңа күрә автоколада тоталь тикшерү үткәрергә кирәк. Массово проверить нужно. Я думаю, что указания по вашей линии уже наверняка пришли. Если какая-то продукция, значит, этого производителя, не этого производителя, пока нужно приостановить до проведения всех лабораторных проверок. Не надо ждать каких-то дополнительных указаний. Шулай ук шәһәр башлыгы бизнес вәкилләре тарафыннан тискәре реакция булган очракта ярдәм күрсәтергә һәм якларга вәгъдә итте. Моннан тыш Роспотребнадзор хезмәткәрләре мәктәп яны шәһәр читендәге һәм сәламәтләндерү лагерьләрендә тикшерә. Оздоровительные учреждения прошли процедуру экспертизы на соответствие санитарным нормам и правилам, получили санитарно-эпидемиологическое заключение на деятельность по организации отдыха и оздоровления детей. Проведены документарные проверки до начала. Хезмәткәрләр медицина тикшерүе һәм санитар гигиена укулары узган, рота норовирусларга тикшерелгән, планлы күчмә тикшерүләр башланды. Ул Солнечный, Крылатый, Звездный лагерьләрендә үткәрелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тукай районы Иске Йорыклы авылының Захит мәчетендә Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин булды. Анда мөһим вакыйга, яңа имам мөхтәсиб сайлана. Бу вазифага Инсаф хәзрәт Сәүбанов кандидатурасы тәкъдим ителә. Элекеге Җәүдәт хәзрәткә күп еллар эшләгәне һәм намуслы хезмәте өчен рәхмәт белдерделәр. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Имам Инсаф хәзрәт Сәүбанов узак еллар Чаллыда Ихлас мәчетендә имам хатиб булып хезмәт итә. Бүгеннән Тукай районы имамнары сайлауы һәм Татарстан Республикасы мөфтие билгеләүе буенча район башлыгы катнашында ул Тукай районы имам мөхтәсибе итеп сайланды. Ошбу эштә бергәләшеп хезмәт куеп, динебез өчен, милләтебез өчен хәерле, файдалы шәхесләр булырга Аллаһ Тәала насыйп итсен иншалла. Һәм инде милләтебез өчен бар кешебезне шушы юлда фидакар кылып, иншалла, хезмәт итүләр насыйплардан булса иде. Инсаф хәзрәт кандидатурасын имамнар бер тавыштан хуплады. Аннары Татарстан мөфтие Тукай районының имам мөхтәсибенә дини эшчәнлек алып бару хукукына шаһадәтнамә таныклыгын тапшырды. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаха иллаллаһ. Тукай районы имам мөхтәсибе рәхмәт сүзләрен җиткерде. Шулай ук эш барышында алдагы планнары турында сөйләде. Без инде менә шу җәйге айларны, матур айларында бөтен районыбызның бөтен мәчетләрендә йөреп чыгарга планыбыз бар. Халык белән, мәхәллә белән очрашып, җомга намазларын үткәреп, вагаз кичәләре үткәреп, иншалла, менә шушы әлхәмдүлиллаһи шөкер, безнең район җитәкчебездән бөтен фатихасы бар. Менә ишеттек, үзебез күрдек. Җыелыш ахырында Камил хәзрәт Самигуллин имамнарның сорауларына җавап бирде. Очрашу барышында мөфтигай райондагы дини өлкәдәге вазгыять турында да хәбәр иттеләр. Мөхтәсибәтнең эшчәнлеге буенча хисап һәм киләчәк планнар белән таныштырдылар. Тукай районы мөхтәсибәтендә барлыгы 55 мәчет эшли. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бәйрәм алдыннан Сабантуй гүзәленең төп гүзәлен дә билгеләделәр. Бу исем өчен 17 яшьтән 27 яшькә кадәрге 11 кыз көч сынашты. Конкурсның финалы энергетик мәдәният сараенда узды.
Сабантуй güzeli finalistlarining birisi Liliya Gatina. Shouli TV telekanalında Totar яңалыклары хәбәрчесе һәм алып баручысы. Күп еллар дәвамында ул тамашачыларга конкурс турында сөйли, ә быел үзе катнашучы булды. Барысы да шул хәтлек чибәр, мөлаем, шул хәтлек әзерләндек һәм инде әлбәттә җиңүче булгач ул берәү генә булырга тиеш һәм мин барлык кызларга да бар тик уңышлар теләп калам. Иң мөһиме ул дуслык һәм әлеге проектка бик зур рәхмәтләремне белдерәм. Bir ой дәвамында әзерлек. Кызлар белән вокал, сәхнә сөйләме, бию буенча педагоглар, Аяз Гыйләшев исемендәге Татар драма театры хезмәткәрләре һәм башкалар эшләде. Әтиәниемне бер ай күрмәдем, репетициялар булгачты инде кайтып булмады. Мин дә инде концерт башланыр алдыннан тиз генә аларны каршы алдым, нык күрәсем килде аларны күргәчтен күзләрем нык яшьләнде минем. Кычаклап алды, мин аларны күргәч, ул миңа зрәк энергия да бирде инде. Конкурс дулкынландыргыч дип әйтсәк, әлбәттә дөрес булыр. Чөнки бу конкурс бик дәрәҗәле. Әлбәттә дулкынланабыз, каушыйбыз, әмма без шушы сәхнәдә басып торуыбыз белән бик бәхетле. Жюрига güzәлләр арасыннан берсен генә сайлап алу җиңел булмады. Шуңа күрә фикер алышу узакка сузылды. Хотел бы объявить Сабантуй Гузеля 2023 девушку, которая победила в нашем сегодняшнем конкурсе. Итак, Сабантуй Гузеля 2023 года становится Бакирова Галина. Бу шимбә көнне 17 июньдә Галина Бакирова һәм 10 финалист төп сәхнәдә булачак һәм алар Сабантуйның абсолют батырын котлаячак. Алина Сулейманова, Эльмира Гайнутдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Диңгез продуктларын яратучылар өчен менә дигән яңалык. Шауларны Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе синдеруен дәвам итә. Җәй һәм мөһим бәйрәм Корбан гаете вакытында диңгез деликатесларының 35-тән артык төре тәкъдим ителә. У нас очень вкусные чавычи деликатесные. Пожалуйста, пробуйте. Киштәләрдә ерак көнчыгышның кыйммәтле балыклары Белуга, Нерка, Кижич, Палты, Сөләйман балыгының иң затлы төре чавычы. Җәйге чилләдә балык ит ашауга караганда яхшы альтернативага әверелә өстәвенә алда Корбан бәйрәме дә. Белорыбицу брала, очень даже вкусная. Чавычу пробовала, холодного копчения, горячего и малосоленую. Белорыбицу пробовала. Это икру покупаю. Пробовала чавучу, икру, а вот сейчас белорыбицу взяла. Я, знаете, вот утром встаю, раз бутербродик с маслицем. Такое объедение. Улды Камчатканың чын кыйммәте булып тора, үзе ире, авызда өреп тора һәм тәм сыйфатларыннан тыш файдасы да бик күп. Аны башка балык улдыкларынан майлы кислоталар күп булуы аерып тора. Ә бу баш мие эшчәнлегенә, йөрәк кан тамырларына яхшы йогынты ясый. У нас очень вкусная икра, крупнозернистая, малосольная. Она богата витаминами и микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается всеми аминокислотами. Обратите внимание, прям зернышко к зернышке, без жидкости. Очень вкусная корочка. Детишкам, беременным, всем советуем. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе шауларны 17 июньгә кадәр көтеп кала. Грин сәүдә үзәге 1-нче кат, Керү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызны да якынлашып килүче Сабантуй бәйрәме белән котлыйм. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 июня. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Все для вашего дома в мебельном центре Соло. Кухни, диваны, гостиные, детские матрасы, текстиль. А еще Соло снова дарит подарки. Главный приз – диван. МЦ Соло 4110А. Получите денежные средства в КПКГ «Господдержка» на выгодных условиях под залог транспортного средства или недвижимости. Набережные Челны, Новый город, 107.